Бу җыр минем өчен аерата кадерле. Ни өчен дигәндә, ул җырны иң беренче башлап Фәрида апа җырлаган иде. Аннан соң Әлфия апабыз шушы җырны безгә мәңгеләштереп калдырды. Фәрида апаның йомшак, ягымлы, моңлы тавышы мине әле хәзер дә бишектә тирбәтә. Ул безгә сабыр булырга, акыллы булырга, тыйнак булырга васыять итеп калдырды шикелле. Һәм аңа тагын да әле 1000 ел гомер теләп, тагын да әле матур җырлар теләп, мин шушы җырны үземнең репертуарыма алдым. Моң дарьясы ага торды. Аңа үзенең моңнарын, җырларын, йөрәк тибешләрен безнең дахи җырчыларыбыз, мәшһүр җырчыларыбыз өсти торды. Зөләйха апа Хисмәтуллиналар, Илһам абый Шакировлар, Усман абый Альмиевлар, Фәхри абый Насырдиновлар, Әлфия апа Авзаловалар, Флёр апа Сөләймановалар, Габдулла абый Рахимкуловлар, алар бүген дә гөрләтеп, җырлап яшиләр. Озын гомер телик аларга.